Bu татар телінің бишігі, bu Казанның, Татарстанның başı. Шуңа күрә, әлбәттә, шул тарих белән безнең яңа буын кешеләре, яшьләре танышырга тиеш. Иске Казан җыены нәкъ менә шушы Иске Казан җирлегендә, шушы музей тыюлык җирендә 2003 елдан Сәләт тарафыннан уздырыла. Һәм дә инде быел 22нче җыеныбыз. Безнең Иске Казан Республика фестивалендә барлык юнәлешләребез, ул да булса менә шушы татар милләтенә, татар мәдәниятенә һәм гомумән татар тарихына юнәлтелгән. Шулар арасында шушы юнәлештә безнең укыту программасы һөнәрләр миңкәсе дип атала, шул уздырылачак. Хәзерге яшьләр 21нче гасыр балалар яшьләр өчен бик әһәмиятле урын. Чөнки монда менә бу шулай фестивальдә алар үзләренә бик күп кенә информация җыялар татар халкының тарихы турында. Алар нәрсә белән шөгыльләнгәннәр име, аларның менә чүлмәк ясау мастерлары, шулай күн белән шөгыльләнгәннәре, алар бөтенесе белән бу мастер-классларда шул информацияны белеп, үзләренә ниндидер опыт туплап, җыеп китерләр дип өметләнеп калабыз.